قد أفلح المؤمنون. Biz albatta biror kishi bilan tanishib, ul kishi o'z turida сөйли boshlasa, har bir kishi аңлый, ул o'z turida сөйләгән нәрсәне тикшерергә кирәк. Сәбәбе нәрсәдә? Сәбәбе har bir kishi нәрсәдәдер мохтаҗ, шуңа күрә ялганларга мөмкин. Шуңа күрә без кайбер чакларда эшкә алганда микән, кияүгә чыкканда микән, кияүгә биргәндә микән, үз кызларыбызны өйләнгәндә микән, тикшерәбез, сорашабыз, бу кыз ничегрәк микән, бу җегет ничегрәк микән? Чөнки тикшерергә кирәк. Һәр бер кеше мохтаҗ, шуңа күрә ул ялганларга мөмкин. Аллаһ субханаһу ва тааля бер кемгә дә, бер нәрсәгә дә мохтаҗ түгел. Демәк, ялганга да ул мохтаҗ түгел. Демәк, һәр бер әйтелгән сүзе аның хак. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля үз сүзләрен раслый, тасдиқлый. Раслый подтверждает. Әгәр дә кем белмәсә, подтверждает, утверждает дигән мәгънәдә килә. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим, ва лан таҗида ли суннатиллаһи табдила." Аллаһның билгеләвендә, раславында үзгәреш ди тапмассың. Ва лан таҗида ли суннатиллаһи тахвила. Һәм Аллаһның билгеләвеннән, раславыннан борыла да, шиткә дә китә алмассың. Фатир сурәсе 43-нче аят. Ягъни Аллаһ субханаһу ва тааля әгәр дә берәр канун раслады икән, тасдиқлады, без аны үзгәртә алмыйбыз, кардәшләрем. Кояш чыгу белән көн башлана, кояш бату белән төн башлана. Петербургта ак төннәр бар. Бу Аллаһның расланган кануны. Басып торсан да, ятып торсан да, турып сикреп ирсән дә, ул канунны без үзгәртә алмыйбыз, кардәшләрем. Һәм Аллаһ субханаһу ва тааля табигать ягыннан да кануннар раслады. Безнең тормышыбызга карата да кайбер кануннар раслады. Һәм кайбер галимнәр әйтәләр шундый сүзләр: Аллаһ өчен ди. Аллаһ өчен аләмнең юкка чыгуы үз сүзенә бозуына караганда җиңелрәк. Галәм юкка чыкса, Аллаһ субханаһу ва тааля үз сүзен үзгәртми, үз канунын үзгәртми. Без аны тик кабул итеп, үзебезнең кирәкле усулга бурып, файдалана гына алабыз. Һәм нә кайбер кануннар арасында, кардәшләр, беренче канун, сез аны беләсез әлбәттә. Куллу нафсун заиқатул маут, Аллаһ субханаһу ва тааля. Һәр бер җан ди, һәр бер нәфес үлемне татыячак. Али-Имран сурәсе 185-нче аят. Ләкин кызганычка каршы кайбер чакларда кеше үзен көлдерә инде. Без үзебезне көлдерәбез, бик рәхәтләнеп, кардәшләрем. Менә ди, бераз вакыт узгач ди, медицинада картлыктан бер таблетка нитәләр ди, эшлиләр ди. Анары ди, үлемнән ди, шундый таблетка булыр ди. Ну ярый. Үлемнән таблетканы сатып алды да, бу шатланып йөгерә башлады. Бер заман машина килеп чыкты, барып китте, таблеткасы кисәдә калды. Ул, кардәшләрем, канун, моны үзгәртеп булмый. Нинди генә ул таблеткаларны кеше яралтмасы, тырышмасын итергә, изобретать итергә. Кардәшем, булмый. Әгәр дә Аллаһ субханаһу ва тааля ул канунны, үлем канунын билгеләде, ул була инде. Без аны кабул итеп, әзерләнә генә алабыз анарга. Ягъни үзебезнең безгә файдалы булган усулга бурып кына алабыз. Һәм менә бу хикмәтле булачак, кардәшләрем. Икенче, кардәшләрем, канун, Аллаһ Тәгалә Кур'ан-ы Кәримдә әйтә: "Аузу биллаһи минаш шайтанир раҗим. Аллази халакал маута вал хаята лияблуакум айюкум ахсану амала ва хувал азизул гафур." Ул ди, Аллаһ, шул кем сезнең арагызда гамәле белән яхшырак икәнлеген белер өчен имтихан йөзеннән үлемне дә, хаятны да, хаят жизнь яралткан зат. Аль-Мульк 2-нче аят. Кайбер шала киләр, сорау бирәләр: "Хәзрәт, ну нәрсә менә бу кайгы килде миңа?
Менә бу проблема килде, бу хасад килде. Туаның вафат булды, әни вафат булды. Нәрсәгә бу? Монда кардәшем сорау туа. Син кардәшем, туганым, иптәшем, син кая икәнлеген оныттыңмы әллә? Менә син кая килүеңне оныттыңмы әллә? Аллаһ субхану ва тааля менә бу җир җәннәт дидеме ул аны? Юк. Нәрсә дип әйтте кардәшләрем? Лияблуакум. Имтихан кылыр өчен. Менә бу җир кардәшләрем имтихан җире. Кайда булма, кайда гына җирмә, каядыр синдә проблема бер нәрсә булачак. Чөнки бу җир кардәшләрем имтихан. Ничек без үзебезне алып барабыз? Нәрсә эшлибез? Үзгәртәсе килә бит. Үзгәртәсе киләме? Атса беренчедән әнә теге кояшны көн бата торган яктан чыгар әле баштан. Аннары канун, башка кануннар турында сөйләшербез. Булдыра аласыңмы? Әлбәттә юк. Кояш чыккан җирдән чыга бит инде ул. Без аны үзгәртә алмыйбыз. Дәсәң нишлә? Монда да кардәшләрем бу канунны үзгәртеп булмый. Бу тормыш, кардәшләрем, бу имтихан. Без монда сезнең белән имтиханга килдек. Өченче кардәшләрем, Аллаһ субханаһу ва тааля Кур'ан Кәримдә әйтә: "Валау ша'a раббука ла джа'ала ан-наса умматан вахида ва ла язалуна мухталифин." Раббың теләгән булса, бөтен кешеләрне бер уммат итеп яралтыр иде. Ләкин каршы килүләрен туктатмадылар. Худ сүрәсе 118-нче аят. Бу канунга да каршы килә алмыйбыз. Кешеләр төрле. Хәтта төрле милләтләрдә булсын, төрле диннәр булсын, хәтта диннең эчендә, бер милләт эчендә, әле угына түгел кардәшләрем, әле ике бала арасында да алар төрле. Игезәк. Беренчесе машинага кергәндә аякларын сыпырып керә. Икенчесе йөгереп, бәрелеп, очып керә машинага. Ике әни әти бер, үзләре игезәк, ләкин төрле. Шуңа күрә элек вакытта, коммунизм вакытында иҗтимагый аң дип әйтәләр иде. Общественное сознание дип әйтәләр иде. Андый нәрсә юк. Юридик ягыннан андый нәрсә юк. Бер максат булырга мөмкин, ләкин иҗтимагый аң булдырып булмый. Чөнки кешеләр төрле. Шуңа күрә кардәшләрем, без сезнең бердәмлек турында сөйләгәндә, ул бер төрле сыйфатта йөрүдә түгел ул, бердәмлек. Анарда түгел. Бердәмлек ул кардәшләрем, каршылыкларга карамастан бер-береңне хөрмәтләү, бер-береңгә карата аңлау. Менә ул бердәмлек кардәшләрем каян килә. Хәтта хатының белән без бит өйләнәбез. Үзебезчә тырышабыз эшләргә гаиләләрдә. Ләкин хатының башка, син башка. Синең күренешең булай, хатына күренеше тегеләй. Бер абзый әйтә, ике балам ди. Берсенә аңлатам, аңлый. Икенчесенә шулай ук аңлатам ди, аңламый. Чөнки кардәшләрем, һәр бер кешенең кабул итү рәвеше дә төрле. Берсенә бармак белән аңлатырга кирәк. Икенчесенә эмоциональ хис белән, берәр мисал белән аңлатырга кирәк. Хатыннар белән дә шулай. Үзегез беләсез, кайбер чакларда хатын белән бәхәсләшәсен. Теге шундый хис килә, как будто син менә монда аңлатасың, ал тегендә кайдыр йөри. Вроде шулай. Вроде бер сүзне алып барабыз бит инде бугай. Кардәшләрем, бу гаип үзебездә, үзебезгә усул табырга кирәк, ничек аңлатырга. Тегендә менеп аңлатырга кирәк. Яисә үзебез очып китәбез, хатын монда аңлатырга, уйларга ничек кирәк, хикмәт белән. Шуңа кардәшләр, бу да канун. Бердәмлек, тагын бер тапкыр әйтәм, бер сыйфатта йөрүдә түгел. Бердәмлек ул каршылыкларга карамастан бер-береңә карата хөрмәт, бер-береңә карата аңлау. Менә ул кардәшләрем, бердәмлек каян килә. Тагын бер кагыйдә кардәшләрем, Аллаһ Тәала кануны, ул ахыргы нәтиҗә тақва кешеләр артында. Тақва кешеләр, ат-тақва, сез аны беләсез, бу әлбәттә кайчан кеше тырыша Аллаһның ачуына һәм Аллаһның азабына эләкмәскә. Менә бу тақвалык дип атала. Менә шундый кешеләр артыннан нәтиҗә. Кайбер чакларда бер кеше адилсезлек кыла да, Аллаһ Тәаләнең газабына дучар була, хәтта бу дөньяда ук. Икенчесе килә, мин булай эшләмим. Мин адилсезлек башкача кылам ди. Ярый, Аллаһ Тәалә башкача китереп чыгара. Шулай ук газапка дучар була. Чөнки бу канун, тақвалар артында нәтиҗә.
Ахыргы нәтиҗә, кардашларым, тәкъвалар артында. Бу кагыйдәне үзгәртеп булмый. Фираун, исегезгә төшерәм. Нәрсәдән куркты Фираун? Берәр бала, Бану Исраил кавымыннан берәр бала үсеп, моны үтерә дигән нәрсәдән куркадыр. Һәр ел сайын балаларны үтереп йөридер. Аллаһ Тәгалә әйтте, менә сиңа Муса алейһиссалам ди, мәсәлән Муса. Аны тәрбиялисен, ашатасың, ишертәсен, үскәч ул сине үтерә диде. Булды бит? Булды. Намруд адәсезлек кылып, нәрсәдән үлде? Хәтта биҗәкләргә карап, колагына шибен кирде. Ул вакытта колакларына җую гые. Хәзер йоклый алмый, килә гер колакта. Һәр моны теге ботинкаларны алып, аяклы башын суга башлар, теге үтерер өчен. Намруд нәрсәдән үлеп китә? Менә шул башка сугудан. Кардәшләрем, бу канун. Тәкъвалар артында ахыргы нәтиҗә. Гаиләңдә булсынмы? Бер предприятиедә булсынмы? Кайда гына булма, әгәр дә син вазифаң бар икән, гадилле бул, чөнки нәтиҗә ахыргы тәкъвалар артында. Димәк, кардашларым, менә кайбер кануннар турында сөйләштек. Беренчесе үлем, үзгәртеп булмый. Икенчесе, кардашларым, дөнья бу имтихан. Өченчесе, кардашларым, ул кеше төрле. Дүртенчесе, тәкъвалар артында нәтиҗә. Менә һәр берсендә монда ачкыч тәкъвалык. Һәр берсендә үзебезнең файдага, үзебезнең файдалы ысулга баруга ярдәм итә тәкъвалык, кардашларым. Шуңа күрә әллә кайларга очып китмик. Тәкъвалыкка якынайта торган гамәлләр кылыйк. Ул бит әллә кайларда күкләрдә түгел, менә бу дөньяда көн сайын торгач, изгелек кылырга Аллаһ Тәгалә ярдәм итә. Тәкъвалыкка алып бара торган гамәлләр кылыйк. Иртә белән тордың икән, демәк Аллаһ Субхану ва Тәгалә сиңа бүген бирде фурсат нәрсәгә? Проблеманы шешергә, изгелек кылырга, ахирәткә, җәннәткә кирерлек дәрәҗәдә изгелек кылырга. Кайбер кешеләргә сорау бирәсең, ничек хәлләрең гаиләдә? Айрылдым ди. Җиңен әйтеп җибәрә шулай, айрылдым ди. Әдәс, кардашларым, айрылмыйк. Айрылмыйк. Монда көч-куәт кирәк. Имештер, минем ирем миңа тегеп үсергә бирми дип айрылышалар, кардашларым. Айрылышып балаларны ятим калдырмыйк. Юк инде ничек ан әтисе бар бит, әнисе бар. Юк, кардашларым. Дыюр бардыр ан әниятисе. Әгәр дә айрылган икән, бала инде көн сайын әтине күрәдер, инде хәзер күрми бит инде ул көн сайын иртә белән. Иртә белән килеп сине үбә алмый бит инде ул. Димәк, үзен хис итә, үзен кардашларым ятим итеп хис итә. Шуңа күрә айрылмыйк. Тырышык айрылмаска. Ир хатында, хатын ирдә яхшы сыйфатларны табыйк бер-безгә карата. Мәхәббәтне үз ара үстерик. Айрылудан ерак булыйк. Идеал ир кешеләр, идеал ир хатын-кызлар булмыйлар. Теге берәү әйтәйш, син чона ташыды инде, һәр ак лимузинда булган берәр принц көтәсеңме үзеңә дигәч, теге әйтә, юк ди. Главное, чтобы кеше сәйбәт булсын. Нинди төстә лимузинны мөһим түгел ди. Шуңа күрә, кардашларым, ир кешеләр арасында да һәрберсендә заифлек бар. Хатын-кызлар арасында үз заифлеге бар. Булган гаиләне үстерергә, яхшыртырга кирәк. Һәм монда да, кардашларым, тәкъвалык ярдәм итә. Әниятләребез бар. Әниятләребезгә киләбез, сөйләшәбез, китәбез. Гаиләләребез белән, хатыннарыбыз белән, балаларыбыз белән кайбер кафеларга җыйбыз. Прогулкаларга җыйбыз. Соң атнага бер булса да әниятеңне чыгар, бергәләп берәр прогулкага чык, кафега алып бар. Берәр чәчәк бүләк ит әниеңә. Исән бит алар, Аллаһка шөкер. Алар аңа мохтаҗ түгел. Ләкин шуның белән алар синдә бөтенесе әйбәт икәнлеген белеп, аларның йөрәкләре, күңелләре тынычлана. Менә шундый, кардашларым, излекләр күп. Әйдәгез, Аллаһ билгеләгән кануннарны үзебезгә файдалы булган якка борыйк. Бу дөньяда да рәхәттә булыр өчен, киләчәктә дә җәннәткә керер өчен. Әлбәттә, бу сүзләрне юш әйтәм. Ләкин менә бу сүзләрдә бу дөньяда рәхәттә булыр өчен, киләчәктә дә бәхеттә булыр өчен һәрбер кеше менә шунарга ирешер өчен көн сайын иртә белән торып, кичкә хәтлек хезмәт итә. Соң анарга ачык, кардашларым, тәкъвалык.
إله إلا الله العظيم الحليم.